Бүгін жымға 10 май эфирда Соба Дулқынары телевидениесі. Атна информацион программасы студиясында сізні мен Райля Ғалябин сәлемлейм. Хайырлы кеш. Біз бүгінгі шығарылышыбызны 9 май бейік жеңу бейрамына бағышлайбыз. Дақшатлы бейік ватан соғышы біздің генә түгел келешек буыннарның да көңіліне сіңіп қалырға тиіш. Кешәсіз тур эфирда Собада узған жеңу парадын бәйрам демонстрациясын қорадығыз. Хәзір иқтибарығызға жеңуінің 74-ші язын исән-сау қаршылаушы бейік ватан соғышы ветеранлары турында түрлі елларда біз әзірлеген сюжет репортажлар тақдим етеміз. Бейік ватан суғышы дөньяның бар халыклары үшін дә зур фажиға булды. Советлар иленнән генә дә якынча исәпләү белән 30 миллионга якын кеше хәлак булды дип саныйлар тарихчылар. Саба районыннан 12 меңнән артык кеше фронтка китә. Шуларның 6266-сы туган якларга әйләнеп кайтмый. Исән калганнарының да сафы елдан-ел кими. Бүгенге көндә җиңүнең 74-нче язын районыбызда 12 ветераныбыз каршылады. Бәйрәм алдыннан аларга нефть компаниясе вәкилләре үз күчтәнешләрен таратты. Татарстанның кеше нефть компаниясы җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте директоры Тимур Шәймиев бейек ватан сугышы ветераннарына үз исеменнән бәйрәм күчтәнешләре әзерләй. Һәм аның вәкилләре бу көннәрдә районга килеп, аларны үз кулларыннан, утны суны кичкән, сугыш афәтләрен үз башларыннан кичергән бабайларыбызга тапшырды. Иң беренче итеп алар Шәмәрдән авылында яшәүче Мәхмүд Төхвәтуллин йортында булдылар. Берлинга барып җиткән, Прага шәһәрен азат итүдә катнашкан ветеран кунакларны сөенеп каршы алды. Бүләкләрне рәхмәтен әйтеп кабул итте. Ленинград фронтында хезмәт иткән Биктимир Ибрахимов та Шәмәрдәндә яши. Аның да сәламәтлегенә күзләр тимәсен. Бу җирлекнең тагын бер хөрмәтле ветераны Фәтхрахман Фәйзрахманов. Ул Суслангер лагерында булган, Ирак көнчыгышта хезмәт иткән. Желаем вам здоровья, сил, хорошего настроения всегда. Привезли вам подарок из Казани от нефтяной компании, от Шаймиева Тимура Айратовича. Это внук Шаймиева Ментимира. Передаем вам от него слова благодарности за все, что вы сделали для нас. Мы помним ваш подвиг, гордимся вами. Спасибо вам огромное за все. Украинада хәрби бурычын үтәгән Хасиятулла Насыбуллин еллар үзенекен итә, сәламәтлеккә бирештек инде ди. Шулай да көр кәеф белән яшибез дип кунакларга рәхмәтләрен җиткерде. Лесхоз картлар йортында яшәүче Ринат абый Исхаков та бейек җиңү бәйрәме уңаеннан күчтәнәч пакетын кабул итеп алды. Саратов, Ростов, Петрозаводск шәһәрләрендә немец әсирләрен саклаган Муллагаян Булахмәтовка, язлы арташтан Фәтхрахман Якуповка, Иске Икшермә авыл җирлегеннән 2нче Балтык буе фронтының 98нче дивизиясе составында иленең азатлыгы өчен көрәшкән Нурислам Фархуллинга да бу көнне өендә кунаклар кабул итү насыйп булды. Нурислам абыйга карап күзләр тимәсен диярлек. Кулында себеркесе, ишек алдында хәрәкәттә, җыештыру, тәртипләүдә ул. 2нче Белоруссия фронтының 307нче дивизиясе составында сугышкан Камил Якупов та үз өендә хәерле гомер кичерә. Килгән һәркемне шатланып кабул итә. Төбәк авылында яшәүче Хаҗи Әхмәт Әлмиевның Казан күчтәнәчләренә бик тә күңеле булды. Кунаклар бер утырып сөйләшеп, гәпләшеп тә алдылар. Ветеран сугыш хатирәләрен яңартты. Аккүл Бигәнәй авылыннан Гыйлмулла Гайнуллин да шөкер үзен яхшы хис итә. Бирешәсе түгел иде әле дип озатып калды ул кунакларны. Өлкәннәргә бер җылы сүз, игътибар, ихтирам канат куя. Сугыш ветераннарына исә бездән бары тик дан. Бу акция дәвамлы булачак ди Ирина Иванова. Быел алар республиканың 43 районында яшәүче 900 сугыш ветеранына күчтәнәч тараталар. 6-12 май көннәрендә Байлар сабасында Берләшкән Милләтләр оешмасы юл хәрәкәтенең 5нче глобаль юл хәрәкәте иминлеге атнасы уза. Шуңа багышлап Саба районы буенча Юхиди бүлеге яшь гвардиячеләр белән берлектә иминлек акциясе үткәрде. Теманы Диләрә Җаббарова дәвам итә. Әлеге вакыт аралыгында юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясы хезмәткәрләре тарафыннан балалар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләрен кисәтүгә юнәлтелгән чаралар үтә. Безнең бабаларыбыз илебез тынычлыгы, якты киләчәк өчен гомерләрен биргән. Һәм без хәзерге имин тормышта юлларда кешеләрнең һәлак булуына юл куярга тиеш түгел. Бабаларыбызга рәхмәтле булып, шатланып яшәү безнең изге бурычыбыз дип билгеләп үтте юл патруль хезмәте баш инспекторы Илнур Насибуллин.
Юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә, тәртипкә һәм бер-беребезгә карата яхшы мөнәсәбәттә булырга чакырам, диде ул. Әлеге атна юл хәрәкәтен киметүгә багышланган. Шулай ук шушы атна инде içinde biz мероприятиелар оештырабыз. Өзегез күреп торасыз. Без инде молодая гвардия, яшь гвардия дигәндә, шулар белән без юлга чыгып инде героический ленталар талатабыз. Безнең инде Бөек Ватан сугышына 74 еллыкка багышланган. Һәм инде менә үзегез пешеходларга инде, җәйләргә инде, балаларга тырыш элементлар өләшәбез. Шушы мероприятие барышында инде biz şoförlərə anlatабыз, чтобы алар инде юл хәрәкәтен бузмасыннар, инде тизлекне арттырмасыннар. Пешеходный переходка килеп җиткәндә инде юл хәрәкәтен саклап, скоростной режимны үтәп кенә йөргә дип без алар белән инде әңгәмә барабыз. Рәхмәт, үзегезгә дә уңышлы эшләр, имин юллар теләп калабыз. Бердәм Россия Татарстан региональ бүлеге Яшь гвардия Бөтен Россия иҗтимагый оешмасының Саба җирле бүлеге җитәкчесе Айнур Халиев бу чараның яшьләр арасында тәрбияви максатында ассызыклады. Безнең бүгенге чараның төп максаты булып, әлбәттә, ул яшьләр арасында патриотик тәрбия тора. Чөнки менә безнең бит инде 9 май Бөек җиңү бәйрәме якынлаша. Һәм инде безнең ел саен үзебезнең Саба җирле бүлегенең Яшь гвардия штабы белән берлектә без инде уздырабыз шушы акцияны. Һәрвакытта да яшьләргә шушыны аңлатырга без тырышабыз. Инде шушы акциялар шушы 9 майга хәтле узачак. Төрле формада бүген безнең инде менә ГАИ хезмәткәрләре белән булса, без инде алдагы апрель ахыры вакытларында без инде менә Сабаның Үзәк урамында әлеге акцияны уздырдык. Һәм әлбәттә халык бик сөенеп әлеге ленталарны ала, чөнки инде ул безнең әби бабаларның калган әлеге күпмедер бер традиция буларак та бара. Һәм инде бу ленталар әлбәттә безнең үзебезнең дәүләтебезнең күпмедер күләмдә бер горурлыгы. Һәм инде без әлеге символиканы һәрвакытта шушы патриотик тәрбиядә һәрвакытта да кулланабыз. Инде барлык яшьләрне дә без әлеге акцияга тартырга тырышабыз. Һәм инде киләчәктә дә тагын да яшьләребез күбрәк әлеге акциядә катнашыр дип уйлыйбыз. Георгий тасмасы дөньяны фашизмнан саклап калу өчен һәлак булганнар истәлегенә дан, ветераннарга карата хөрмәт билгесе. Бөек җиңүнең горурлыгы һәм фронтка барлык көчләрен биргән кешеләргә рәхмәт хисләрен аңлата. Тасмага ия булу гына аз, аны ничек дөрес итеп беркетергә кирәклеген белергә кирәк. Әлбәттә, моның кагыйдәләре бар. Безнең бу бик хөрмәткә лаеклы символика буларак, безнең дәүләт символикасы буларак кулланыла. Менә күреп торасыз, кайбер кеше әлеге Георгий тасмасын бик дөрес итеп кулланмый. Ул безнең, мәсәлән, костюм, ир-атларда костюмның шушы күкрәк турысында, йөрәк турысында булырга тиеш. Хатын-кызлар нәкъ шунда инде хатын-кызларның киемдә шулай ябыштырырга тиеш, беркетелергә тиеш. Инде бернинди сумкаларда да, машиналарда да, инде коляскаларга беркетү әлбәттә бу дөрес түгел. Буны инде без үзебезнең Яшь гвардия тарафыннан biz моны тыябыз. Һәм инде әгәр дә әлеге кешеләрне без күргән чиракта без аларга һәрвакытта кисәтү ясарга тырышабыз. Һәм инде дөрес итеп әлеге тасманы кулланулары турында без инде аларга фикер җиткерәбез. Иминлек акциясе барышында Яшь гвардиячеләр тарафыннан йөзләп Георгий тасмасы таратылды. Бүгенге көндә Төбәк авылында яшәүче Хаҗи Әхмәт Әлмиев утлы елларны үз иңнәрендә кичкән сугыш ветераны. 1 майда ул 99 яшын билгеләп үтте. Килене Наилә тәрбиясендә бәхетле картлыгын кичереп, шөкрен әйтеп яши. Күтәренке кәеф, көр күңел аның гомерлек юлдашлары. Безнең иҗат төркеме Хаҗи Әхмәт бабайга 95 яшын үткәргәндә барган иде. Шул язманы карыйбыз. 1 майның кояшлы иртәсе Төбәк авылында яшәүче Әлмиевлар гаиләсендә бик җанлы башланып китте. Кичтән үк өйгә кайтып тулган уллар, киленнәр, оныклар барысының да үзенә бүленгән эше бар. Бүген аларга зур кунаклар киләчәк. Гаилә башлыгы әтиләре Хаҗи Әхмәтнең олуг юбилее 95 яшь тулган көнне район җитәкчеләре белән билгеләү гадәте яши бездә. Һәм алар көттерми килеп тә җиттеләр. Туган көнең белән беренчедән, икенчедән 1 май бәйрәме белән якынлашучы җиңү көне белән дә сезне котларга дип килдек.
Район башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тохир Шәрәфиев Бөек Ватан сугышы ветераны Хаҗи Әхмәт Әлмиевка иң ихлас теләкләрен әйтте. Район хуҗасы Рәис Миннеханов исеменнән бүләкләрен тапшырды. Кунакларны бу йортка китергән тагын бер зур сәбәп Рәсәй президенты Владимир Путин кул куйган котлау открыткасын Хаҗи Әхмәт агайга көнендә кул кысып бирү. Юбилярны җирлек башлыгы Айрат Сафин да котлады. Шулай мине зурлап килгәндәге ишемнәсе. Рәхмәт. Әздән күңел була, әздән хәтер кала дияргә яратабыз. Хаҗи Әхмәт абыйның бүген күңеленең шатлыктан тулып ташкан мизгелләре. Бу тыныч имин көннәрдә яшәүбез белән без иң элек аңа рәхмәтле булырга тиеш. Район җитәкчеләре, хөрмәтле телевидение, радио телевидение җитәкчеләре, минем исемнән исән-сау яшәп, балаларыгызның игелеген күреп, исән-сау мине хөрмәт иткән өчен бик зур рәхмәт сезгә. Аллаһ Тәгалә юлларыгызда, эшләрегездә уң булсын. Балаларыгыз белән, семьягыз белән тигез яшәсәгез дия. Балалар, оныклар җыелган чакта йорт күңелле шау-шуга күмелә. Гадәттә мондый чакта Хаҗи Әхмәт абый аларга үзенең үткәнен сөйләргә ярата. Сугыш турында хатирәләр бүген дә яңарды. Мин 1939 елның 8 ноябрендә Саба военкоматыннан сугышка алындым. Мин Байкал күле арты 165-нче мота стрелковой бригадада хезмәт иттем. Мин ел ярым хезмәт иткәч, 41-нче елны сугыш чыкты. Сугыш чыккач, безне Москвага дип вагонга тиядиләр. Без Москвага булмадык. Икенче Япония фронташла дип хәбәр итте Сталин. Ишеткәнсез, ансындагын японнар керә бурышка Германияга. Без Амур елгасы буена бүтән войска белән, артиллерия белән шунда килеп урнаштык. Хаҗи Әхмәт абый сугышта үз башыннан кичкәннәрне менә шулай җепкә тезеп сөйли. Кайда булган, нинди чолганышта калган, кайсы шәһәрләрне азат итүдә катнашкан. Барысында елын, исемен әйтеп, хәтер сандыгын сүтте. Яраланырга да туры килә аңа. Пуля кыйпылчыгы яңагын ярып үтә, карынын тишә. Госпитальдә дәваланып, кабат сугышка керә. Белореченский дигән районга барып җиттек инде чигенеп. Менә Белореченский районда тагы бер река бар икән, анда Били дигән. Ну, әлнәрсә тирән түгел. Ага каты. Менә шуны чыгарганда инде бүтән булган артиллерияне, бүтән булган нәрсәне ватарга калдырырга куштылар. Шуннан аннары без Мылтыкка калдык. Мылтыкка калып, аннары Туапсе шәһәренә чаклы чигендек. Иң сөенечлесе утлы елларны исән имин узып, җиңүне каршылау була. Гомер бетмәгәч яшисең икән ул ди. Ә бит күз алдында дошман күпме фронтовик дусларының башына җитә. Бу вакытта ул җиңү көнендә шатлыклы шундый никем булды инде, бүтән ниебез белән сугыш беткәнлеккә. Исән калганнар сөенечле булды инде. Героебыз туган якларга кайткач колхоз эшенә җигелә. Лаеклы ялга чыкканча руль иярлый. Алдынгы шофер буларак бик күп бүләкләр, исемнәр ала. Гаиләсен кора, үз куллары белән урманын кисеп, йортын җиткерә. Җәмәгате Минисапа белән бер дигән итеп яшиләр. Әби белә 7 бала, 7 малай үстердек икебезгә. Әбине эшләтмәдем мин. Әби дә генә торды инде, эшкә җибәрмәдем, балалар яшь булгач. Бәхетле гомер кичергән Әлмиевларга тигез картлык насыйп булмый. Моннан 17 ел элек Минисапа гүр иясе була. 7 улымның да 2сен җирләдем инде дип уфтана героебыз. Шөкер, ул бүген ялгыз түгел. Мәрхүм улының хатыны Наилә аны ташламый. 2се төп нигездә килешеп яшиләр. Янында тора торган килемне Аллаһ Тәгалә шуны яратсын ие, игелек күрсен ие.
мехрибанны шундый кешегә жәлләми торган иң әйбәт киленем белә торам. Иң мехрибанны, иң шәфкатьле. Бер кисәк әйбере бар икән, урталай биреп җибәрә ул. Балаларыма тагын, менә шуның өчен мин аны яратам да. Бар икән ашарга бер 5 күкәй булса дагын, алып китегез ди. Булыр савыклар салдыр ди. Шундый киленем белә торам. Рәхмәт аңар. Яллар сайын Рәшит, Рифкат, Шафиq, Нақиф, Васил гаиләләре белән кайтып йөриләр. 10 онық, 11 онықчык та бабайлары тирәсендә кайнашып үскәннәр. Иң мөһиме алар аның белән горурланалар. Ни дисәң дә бабайлары сугыш кичкән ветеран, герой. Хаҗи Әхмәт абый үзләренә күргәннәре турында сөйләргә ярата. Армия тормышы кирәк, ватанны саклау ир егетнең бурычы ди. Миңа хәзер кызым 95 яшь. Менә бу дөньяда хәзер яшәгән кешегә яши торган кеше бүгенге көндә кем генә яшәсә дә нинди тормышның моннан соңдагын моннан да яхшырагы булыр микән? Хәзер шундый тормышта яшибез инде. Әгәр дә син эшли алсаң, эшләсәң, кешеңне куеп, biz әйтәбез, Аллаһ Тәгалә бирә дип. Менә утыргач шушында сиңа да, миңа да бер кем дә китереп бирмәй. Эшләсәң бирә Аллаһ Тәгалә. Барыбызга дагын. Менә шулай көр-кәеф, күтәренке күңел белән яши бүген ветераныбыз Хаҗи Әхмәт Әлмиев. Җиңү таңы 9 майны да зур дулкынлану белән көтә ул. Район үзәгенә парадка килү теләген дә җиткерде. Бирдә аны фронтовик дуслары, район җитәкчеләре белән очрашу, аралашу, бәйрәм чараларында катнашу көтә. Районда җиңүнең 70-нче тантаналы язын 28 сугыш ветераныбыз каршылый. Иске Икшерма авылында яшәүче Нурислам Фәрхуллин Бөек Ватан сугышы ветераны. Ул 27 апрельдә 94 яшен билгеләп үтте. Фашист илбасарлар белән күзгә-күз очрашып, имин көннәр өчен аяусыз көрәшкән райондашыбыз турында без 90 яшы тулган көннәрдә хәбәр әзерләгән идек. Кызганыч, тормыш иптәше Гөлбикә апагына бакыйлыкка күчкән. Бу турыда тулырак Гөлназ Гатауллина сөйли. Немец илбасарларына каршы барган Бөек Ватан сугышында ирешкән җиңүгә инде 70 ел узып барса да, Нурислам абый сугышта булган көннәрен, андагы канлы бәрелешләрне әле хәтереннән җуймаган. Аның һәр мизгелен бүгенгедәй исендә тота. 1943 елның декабрендә сугышка алына ул, 2нче Балтык буе фронтына алгы сызыкка эләгә. Передовайга чистый алдыгы сызыкка барып кирдек бер төнне. Великий Луки, Ржев шәһәрләрен Тағы шунда шуларны немецлардан арындырып, хаманда алға таба барған вакытта 44 елның 3 февраль күнне Витовский шәһәрен алырга барган каты сугышларда 3 февраль көнне иртә белән каты жараландым мин. Менә ул кулның шушында менә монда да бар, моннан да менә булар бөтенесе теккәләп кенә куеп неткәннән. Алган авыр җәрәхәтләр Нурислам абыйга башкача ут эченә керергә ирек бирми. 1944 елның маенда тылга кайтып хезмәтен дәвам итә башлый. Сугыш кырында кылган батырлыклары өчен 2нче дәрәҗәдәге Ватан сугышы ордены, Жуков исемендәге сугышчан хезмәтләре өчен һәм барлык юбилей медальләре белән бүләкләнә. Туган авылы Казанчы Бигәнәйдә колхозда кырчылык бригадиры булып эшли. Аннары хокук органнарына эшкә чакыралар. 13 ел дәвамында ул Иске Икшерма авылында участок вәкаләтлесе хезмәтен башкара. Җиңү көне аның өчен аеруча шатлыклы була. Нишисең инде, үрле-кырлы хәзерге балалар шикелле сөйнә сикерәсең инде, исән калып, исән кайтканга. Шул хәтле тимер-тамыр поле яңгыр астыннан исән калып, сөйнгәч, нишләмәк кирәк? Сөйнәсең инде. Дусларың белән кычаклашасың, ушасың шулай. Безгә дөресен әйткәндә
Mana hazırki yaşlar şekilli yaşlık zaman elekmedi indisini kayım. Biz ana görmedik. Batılnay. Ağıldan erler kitip battıga 12 yaştan at bilen şamardan ekmek taştıp benim ol şamardan böyle iki aradağı taş yolunun birsine de bir taşına da basmağan yerim kalmağandır. Ветеранның болашағы ятимлектә үтә. Шуңадырмы ул бик нечкә, самими күңелле булып үсә. Һәр нәрсәгә мәрхәмәтлелек күзлеге аша карарга өйрәнә. Табигатьтәге һәр тереклек иясен ярата, тирә-юньгә дә хөрмәт белән карый. Язмыш биргән авырлыклар да аның күңелен каралта алмаган. Тереклеккә булган мәхәббәте аңа яңа белгечлек, ветеринария һөнәрен алырга ярдәм итә. Һәм 1959 елдан алып гомер буе ветеринария аптекасында мөдир булып эшли. Тормыш иптәше Гөлбикә ападан нәкъ үзе шикелле яхшы күңелле, тормышны яратучы ак әби. Ул да Казанчы Бигәнәй авылында туып үскән. Менә инде 64 ел бер сукмактан атлап, кайгы шатлыкларда бергә булып, авырлыкларны бергә җиңеп гомер итәләр. Башта үз колхозларында хисапчы булып эшли. 1953 елда икшермәгә күчеп килгәч, участок хастаханәсендә шушы хезмәтен дәвам итә. Лаеклы ялга да шуннан чыга. Бүген аңа 87 яшь. Яшәвебез Аллага шөкер хәзер. Элек күпне күрдек инде, ачлыгын да, ялангачлыгын да. Ağır işlerini de. Hazır alarını uyluyum da neşik düzdeki kendim düzülgen. Önemin 23 sattık hastahanesinde biz bir yukarı bilim olalmadık. O vakitte tamak kaygısı da buldu. Okurga bitine okunu uylagan kişi bulmadan okutmadılar bizine. İngilizce şulmayın okurga bir yaratadırıyım, okusum kilediriyim. İşke kişi gerek buldu. Ben kolxozda 12 yıl işledim. Onları 23 sattık hastahanesinde 40 yılga 4 ay gına tulmadı. Mene şulay aytıp benim 50 yıldan artık, ikimizge 100 yıldan artık hizmet stajımız var bizim. İşledik. Baba 70'te pensiyaya çıktı, 70 yaşta. Ben 67 yaşta çıktım. Biz körgenli yaşlar kurmasın. Soğuşlar bulmasın. Balalar ise bir kurge yazmasın. İsen sağ bulayık, siz de biz de. Hazır Allah'a şükür büyük şitin zamanlar artta kaldı. Allah жаңадан келерге yazmasın bunda. Bir kişiye de biz kurganlarını kurge yazmasın. Allah'a şükür hazırki gün büyük rahat, tınış durmuşta yaşayız. Hazır balam dünyanın üzmahı deyip eytirge bola. Eyti bitire tırganda değil. Dünyanın üzmahı indi. Nerse deyip eytersin, hükümetten onları bütün hocalardan, rayon yetekçilerinden, mındağılardan varsından da kanaat, rahmet. Onsunda eğitimeli periyot balaları rahmet alarga bir beyremini kaldırmıyorlar. Şakka kırıp sizdirip biteler, bir beyremini kaldırmıyorlar. Mektepten kış günü gileler, korlarımızını kırıp giteler. İşke buluşalar, kadit balaları kilip, daha nerse gerek indi bizge. Ol periyot balaların kütüp alabız, üz balalarımız küp. Илгә көнгә лаеклы ике ул бер кыз үстергәннәр. Рәис уллары гаиләсе белән Мамадыш районында, Илдарлары гаиләсе белән Чаллы шәһәрендә, кызлары Кадрият Тверь өлкәсендә яши. Барысы да әти-әнисеннән иң яхшы сыйфатларны гына алып, әтиләренең юлын дәвам итеп, ветеринар белгечлеге үзләштереп, эшләп яшәп гомер иткән көннәре. Киленнәре дә әти-әни диеп üzülеп тора. Алар инде үзләре дә бүген әби-бабайлар. Бик эшчән, тырыш семьяга килен булып төштем. Оларга килен булып төшәсе булгач, минем әти-әни укытучы иде. Әни белән әти булай диделәр. Бер эш буенча телеңне тыя күр. Алар тирләре чыкканчы эшлей, без утырып тир киптерсәк, алар тирләре кипкәнче эшлей. Шушны белеп тор, телеңне тыеп тор дип әйттеләр. Аннан яши торгач күрдек инде гелаларның китап укырга яратканнарын. Казан утларын алар гомергә укып яшәде. Татарстан яшьләрен гел укып яшәделәр.
Түгәрәк уен дигән журнал чыга башлагач, мин аларда күрдем. Аның белән таныш түгел идем. Библиотекадан алып төшәләр дә, "Эй матур, эй әйбәт, кызыклы журнал" дип сөенә укыйлар. Һәм мин аларның тагы шундый бер гадәттә кешедә очрамый торган үзенчәлеген әйтәм. Я хөкүмәтне, я җитәкчеләрне урындагы кеше калмаганда ничектер ачуланып искә төшерү бар безнең халыкта, гомумән халыкта. Буларда ул юк. Кеше бармы, юкмы, һәр вакыт хөкүмәт җитәкчеләренә рәхмәт, һәр вакыт Алланың биргәненә шөкер, һәр вакыт урындагы җитәкчеләргә дә рәхмәт, зурлыйлар. Гомумән тирә-якка шушындый бер позитив караш менә. Бөтен һәр вакытта мин әле уйлыйм, аларның шул кадәр узак бергә яшәүләренең сире дә тирә-яктагыларга һәр вакыт шундый уңай караш табылуы. Шуннан да Нурислам абый белән Гөлбикә апа гомер буе хезмәттә булалар. Гел хәрәкәттә булганга күрә озын гомерле булганбыздыр диләр алар. Сыерны әле без 80 яшьтә генә картайды сыерыбыз. Картаймаса асырыйдыр егәл без аны. Бабай атта тотты әле, гомеренә аттытты. Әле işkecemiz бар, казыбыз, тавыкларыбыз бар. Çiviler alabız, ürdekler alabız әле. Җәйкенемеш киләбез әле без. Монда гомер иткән. Күршеләребез бик әйбәт безнең. Аннары утырткан агачларыбыз бар. Балаларга бар, юк, барасы килми. Исән сау булсыннар да хәсрәтләре булмасын. Балаларыбыз алар көндәлек шалтыратып торалар. Вакыт тапкан сайын кайтып торалар. Бөек Ватан сугышы ветераны туган көнендә котлауларына балалары оныкларыннан гына түгел, район җитәкчелегеннән дә кабул итте. Юбилее белән тәбрикләп башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев килеп аңа истәлекле бүләк Россия президенты юллаган котлау открыткасын тапшырды. Сез кылган батырлыклар белән горурланабыз, сез китергән тынычлыкта яшибез. Рәхмәт сезгә, диде ул. Бәйрәм теләкләрен хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Мөхәммәтшин һәм авыл җирлеге башлыгы Рәсимә Нургалиевлар да ирештерде. Әйе, бүген бик хөрмәттә яши Нурислам абый белән Гөлбикә апа. Алар авылда гына түгел, район күләмендә үрнәк гаилә, тырышлык, хезмәт сөйшәнлек һәм мәрхәмәтлелек өлгесе. Алар бик бәхетле. 3 балалары да исән сау. 5 онык, 6 онык-чыклары өчен яраткан дәвани белән дәвәти. Нурислам абыйның әле бер туган апасы да исән сау. Ул бүгенге көндә Казан шәһәрендә гомер кичерә. Шәмәрдән бистәсендә гомер кичерүче Биктимер Ибраһимов турында безнең радио һәм телевизион тапшыруларыбызда күп тапкырлар сөйләгән бар. Яшьләр белән патриотик сәгатьләр, батырлык дәресләрендә даими кунак ул. Бөек Ватан сугышы ветеранының яшь буынга сөйләр сүзе бирер киңәшләре үз теленнән үтемле яңгырый. Узган көздә 95 яшь тулды аңа. Гөлшат Галиәкбәрова язмасы шул хакта. Шәмәдән авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Биктимер Ибраһимовка 19 октябрь көнне 95 яшь тулды. Аны гомер бәйрәме белән Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов, җитәкчеләр, Шәмәдән лицее укучылары тәбрикләде. Биктимер бабай һәркем белән бик теләп аралашты, бүләкләргә дә күңеле булды. Кеше гомеренең иң матур чоры яшьлек. Биктимернең яшьлеген исә Бөек Ватан сугышы урлый. Ул Ленинград фронтында фашистларга каршы сугыша һәм авыр яралана. Мен Саба районы Түбән Шарат авылыныкы. 1942 елны бірінші май көндә дуда кеттер Шәмәрдәнгә ат белән. Шәмәрдәнгә утыртып, призовтыртып безне алып киттеләр. Калай барасын белмибез әле. Алып барганнар икән Агырзыга. Агырзыда без мөмкин яттык та мен. Шуннан мен 11 көннән чыккан китәргә ул көнне китеп булмады. 11 көнне җибәрделәр поезд белән. Безне җибәрделәр мен барды белән Ленинградка. Ленинградта нетеп шуңа акырышынды инде Ленинград. Шунда мен азрак Ленинградны саклап, шунда араны булып кайттым мен.
Сугыш яраларынан азмы күпме төзәлеп туган якларына кайтканчы аның үлем хәбәре авылга килгән була инде. Биктимер солдат үлемгә үч итеп туган якка кайта да эшкә җигелә. Аның хезмәт кенәгәсендә бер генә Шәмәрдәндәге нефтебазада эшләү турында гына язу бар. Биктимер абыйны олы юбилей белән тәбрикләргә Төбәк авылында яшәүче сеңлесе Минҗихан Зәйнуллина да килгән иде. Әйбәт булды инде, әнә шу үзе күп кеше белән эшләде инде. Барсында әнә шу әйткәндәй балта стасы да булды инде, эшләде июньдә. Биктимер абый тормыш иптәше Мәхруса апа белән матур тигез гомер кичерә. Үзләре кебек тырыш балалар үстерәләр. Әти безнең бик олы хөрмәткә, мактауга лаеклы кеше дип әйтә алам. Сугышның авыр елларында әниебез белән гаилә кылып, менә безне эш баланы үзләренең үрнәгендә әхлак тәрбияседәге, хезмәт тәрбияседә күреп үстек инде без. Işimizni şurada tırmışlı itip, o tırmışlarga uzatıp, motor, tanış, tatlı aile bulup yaşadık indi. Eniler de bek, eti de bek tırış buldular. Min anı indi genalardan kiledir deyip de oyluyum. Benim nesilden kiledir deyip de olay da ne ol bizden bek demek ki tortmadı, orak içmedi, gel hizmette buldu indi. Бик аның хезмәт кенәгәсендә шул бер генә юл инде әтинең. Эш алыштырып, эш ташлап йөрмәде. Гел шушы без үскәндә дәген, аннары без куллар арасына керә башлагайста хезмәт итеп, безне дә эшкә өйрәтеп инде малайларны да. Гомер буе әти белән бергә яшәдек, бер-беребезгә менә аның шатлыкларын бергә кичереп яшәдек. Шушы көнгә хәлле әтигә бик зур рәхмәт. Әти мине үзе белән гомер буе малай вакыттан ук йөртә башлады инде. Ул кешене өйрәтте, ухалда арбасын тартырга өйрәтте. Утын кистек гомер буе. Биктимер абыйның балалары біз бик бәхетле, әле дә әти дип әйтә алабыз диләр. Оныклары да шундый бабайлары булу белән горурланалар. Оныгы Айсылу бик матур торт та пешереп алып килгән иде. Мин бабайның иң кичкенә оныгы булам. Һәм инде аның бүтән оныклары үзләренең тормышларын кырдылар. Бабай шуларны күрде, мине дә кияүгә биргәндә, бабай исән сау булсын. Һәм инде минем балаларны да күрергә язсын аңа. 90 яшьлек юбилейында бабайга мин теләгәнем. Ул вакытта мин кияүдә түгел идем әле. Безне менә кияүгә бире, безнең балаларны да күрергә язсын дип, менә Аллага шөкер. Мине кияүгә бирде. Менә безнең кичкенә улыбызны күрергә насыйп булды аңа. Ул Аязны бик ярата. Менә без киткәндә дә инде бабай елап безне затып кала. Менә шулай иттереп, бергә матур итеп яшәргә язсын. Аңа инде киләчәк тормышында да сәламәтлек, бәхет, безне, балаларны, оныкларны, нык-чыклар янәшәсендә тагы да яшәргә язсын. Юбилярны котларга Шәмәдән лицейның юнармия хәрәкәте активистлары да килде. Алар өчен тере тарих, Бөек Ватан сугышы ветераны белән очрашу үзүк зур әһәмияткә ия булды. Биктимер Ибраһимов балаларының, оныкларының игелеген күреп, күңел җылысын тоеп яши. Бөек Ватан сугышы ветераны буларак та ул айрым бер ихтирамга, хөрмәткә лаек. Бөек Ватан сугышы чорындагы иң зур кыенлыклар да, бөек җиңү көннәрендәге иң зур шатлык сөенечләр дә тарих дигән иң сизгер хәтердә калыр. Бу тарихны яңа буыннарда белергә тиеш. Теләмибез сугышны без тынычлык телибез. Безнең якты тормышыбыз мәңге балкысын дибез. Әнә шундый матур теләкләрдә калып, бүгенге чыгарылышыбызны тәмамлыйбыз. Бөек Ватан сугышы ветераннарына дан, сәламәтлек, исәнлек телибез. Күкләребез мәңге аяз булсын. Сау булыгыз.